Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулилләһи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Иман нигезләре китабын дәвам итәбез. Һәм без сезнең белән алдагы дәрестә әйтеп үттек, кыямәт көне һәм үлемнең һәрбер кешегә киләсе турында. Әйттек, үлем килә кайчан? Кайчан Аллаһ Тәгалә аңа әмер бирә. Ягъни һәрбер кешенең кайчан туасы, кайчан үләсе, ничек үләсе, Кайда үләсен Аллаһ Тәгалә инде язып куйган. Һәм аны беребез дә белми, бар тик белә кем? Бар тик белә Аллаһ. Һәм бүгенге бүгенге темабыз кабер сынавы. Ягъни кеше үлгәннән соң инде э, кешенең гамәлләренә карап, аңа үлем фәрештәләре килә. Үлем фәрештәләре төрле сыйфатта килә идек. Ягъни кешенең гамәлләренә карап. Кем булган, кефер булганмы ул, мөселман булганмы ул, гөнаһлы мөселман булганмы ул, һәм кешенең гамәлләренә карап инде аның җан бирүе, сөйләп киттек. Һәм бүгенге темабыз кабер сынавы. Үлгән кешене кабергә иңдергәч, ул анда сынауга дучар була. Аның янына ике фәрештә килә. Кеше үлгәчтен, аны туганнары җир астына күмәләр. Бу урын атала ничек? Кабер дип. Һәм шулай ук килә кешене күмеп куйганнан соң, кешене күмеп куйганнан соң, аны бит зиратка озатырга кешеләр киләләр, туганнары. Шунда озатырга килгән кешеләрнең ахыргысы Өенә кайтып киткәндә, ул аның аяк тавышларын ишетеп ятачак. Кайтып җиткәнче. Һәм ул үлгәннән соң, аны күмгәннән соң, аның янына килә ике фәрештә, әйтәләр, Раббың кем? Динең нинди? Сезгә җибәрелгән кеше кем иде ул? дип аңа сорау бирәләр. Һәм сораячаклар, иман китергән кешегә килгәндә ул, Минем Раббым Аллаһ, дияр. Динең нинди дигәч, динем ислам дияр. Һәм инде өченче сорауга җавап итеп ул, кем синең янга, сезгә кем җибәрелде дигәчтен, Аллаһның колы һәм аның илчесе диячәк. Бу өч сорауга җиңеллек белән җавап бирәчәк. Һәм инде имансыз бәндәгә килсәк, ул бар сорауга да, ягъни аннан сорагач, Раббың кем? Динең нинди? Пәйгамбәрең кем дигәчтен, Һә, һә, диер. Ягъни, белмим, белмим. Бары тик кешеләрнең нидер сөйләгәннәрен ишеткән идем һәм алар артыннан шуны да кабатладым, дип әйтәчәк. Бу өч сорау биргәчтен, Раббың кем? Динең нинди? Пәйгамбәрең кем дигәчтен, бу дөньяда Аллаһны танып, Аллаһ кушканнарны үтәп, Аллаһ тыйганнардан тыелып яшәгән кеше, әлбәттә, җавап бирәчәк ничек? Аллаһ диячәк, җиңеллек белән. Динең кем, динең нинди дигәчтен, дин, бу дөньяда ислам динен танып, шул динне тулысынча тотырга тырышып яшәгән кеше, әлбәттә, инде динем ислам дип җавап бирәчәк. Һәм инде пәйгамбәрең кем дигәчтен, пәйгамбәребезнең Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм икәнен белеп, шул пәйгамбәрнең кушканнарын үтәп, ул тыйганнардан тыелып, пәйгамбәребез кылган гамәлләрне кылып, аның әхлакына якын булырга тырышкан кеше инде, әлбәттә, пәйгамбәрен кем дип җавап бирәчәк? А? Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям дип. Һәм күп кешеләр ялгыша. Әлбәттә, мин мөселман, минем динем ислам. Э, әйе, каяндыр ишеткән ул пәйгамбәрнең исеме Мөхәммәд икәнен, шулай җавап бирим дип уйлый. Юк, юк, әлбәттә инде синең динең ислам икәнен генә белеп, әйеме? Һәм Аллаһ турында, әйе, Аллаһ бар инде ул дип әйтеп, һәм инде пәйгамбәрнең исемен генә белеп, әлбәттә инде бу кеше инде бу сорауга җавап бирерме, бирмәсме, моны Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә генә белә. Һәм инде галимнәребез әйтә, э, бу сорауга җиңеллек белән җавап бирер өчен кеше Аллаһны танып, Аллаһ кушканнарны үтәп, Аллаһ тыйганнардан тыелып яшәргә тиеш. Пәйгамбәребезнең барлык барлык кушканнарын үтәп, ул тыйганнардан тыелып яшәргә тиеш. Һәм ислам динен, ислам динен тулысынча тотырга тырышкан кеше генә бу сорауларга инде җавап бирергә, җиңеллек белән җавап бирәчәк. Бу дөньяда адашып йөргән, ягъни э, динне танымыйча, әлбәттә инде ул әйтер, әйе, ишеткән идем инде, ишеткән идем, Мөхәммәд дип әйтәләр иде. Ләкин мин аны белмим диячәк. Ничек инде ул белсен ул Мөхәммәд? Ул бит аны белми, ул бит аны өйрәнмәде. Шулай ук Аллаһ Тәгаләгә килгәндә, син менә үзеңә сорау бирә аласың. Аллаһны син беләсеңме, белмисеңме? Каян белергә? Менә син үзеңнең балаларыңа сөйләп кара Аллаһ турында бер сәгать буе. Туктамыйча, бер кая карамыйча. Менә сөйлә Аллаһ турында. Аллаһ шундый, Аллаһ шулай, Аллаһ тегеләй дип. Сөйлә аласыңмы? Ярар, бер сәгать дип әйтмим, ярты сәгать. 15 минут, 5 минут, 1 минут сөйләп кара, менә 1 минут сөйләп кара балаларыңа Аллаһ турында. Сөйли аласыңмы? Юк, сөйли алмыйсың. Нигә сөйли алмыйсың? Я пәйгамбәр турында сөйләп кара. Сөйли аласыңмы? Юк, сөйли алмыйсың. Әлбәттә инде, кем инде динне өйрәнеп, Аллаһның Аллаһ турында өйрәнеп, пәйгамбәребез турында өйрәнеп, өйрәнеп яшәгән кеше генә алар турында сөйләп бирә алачак. Шулай бит? Һәм шундый кеше генә, әлбәттә инде, кыямәт көнендә кабергә кереп яткач инде шушы өч сорауга җиңеллек белән җавап бирә алачак. Инша Аллаһ. Кабер ләззәтле һәм газабы. Үлгән кеше кабердәге сынаудан соң я ләззәтле кичереп, яки газапка дучар булып, кыямәт көненә кадәр анда калачак. Тәне һәм җаны белән дә яисә җаны белән генә. Ике фәрештәнең соравы белән бәйле булган барча барча кешене дә көтәчәк кабер сынавы хакында бик күп аятьләрдә, хәдисләрдә әйтелә. Боларга тулаем һәм аерым алганда да ышанырга кирәк. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтте, Пакь сүзләр белән иман китергәннәрне Аллаһ бу дөньяда да, ахирәттә дә ныгытыр. Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтте, Фиргавен токымын, исәр, исә хәтәр җәзага тартты. Алар иртә-кич утка атылачак. Кыямәт купкан көндә Фиргаун токымына җәзаның иң хәтәрен бирербез. Шушы ике фәрештә килгәннән соң, аңа сорау биргәннән соң, әлбәттә инде кешенең гамәлләренә карап, Аллаһ Тәгалә аны я инде газапка, я инде ләззәткә дучар итәчәк. Һәм күп хәдисләрдә килгәнчә, пәйгамбәребезнең хәдисләренә килгәнчә, мөселман булган кеше, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылган кеше, аның урыны, аның урыны җәннәт җәннәт бакчаларыннан бер бакча булыр дип әйтәләр. Һәм аның кабере шуның хәле киңәер ди. Күпме аның карашы җитә, шуның хәле. Һәм ул хуш исләр белән тулыр. Һәм шул ике фәрештә сорау биргәннән соң килер ди, моның янына бер кеше, шушы мөселман кеше янына, бер Аллаһка табынган кеше янына. Һәм бу кешене күргәч, бу үлгән кеше әйтер, Я, я, кем син дияр? Кем син шундый гүзәл кеше? Ничек мин теләр идем ди, син минем янда калсын, калсын дип теләр идем мин ди. Кем син шундый, каян килдең син шундый гүзәл кеше дип сорар ди моннан. Бу килгән әйтер, мин ди синең гамәлләрең дияр. Мин ди синең гамәлләрең дияр һәм шуның янына кереп, аның белән кыямәт көненә кадәр шунда калыр. Шулай килә хәдисләрдә, Кем инде Аллаһны инкар итеп, гөнаһлар кылып, Аллаһка тиңдәшләр китереп яшәгән кешеләр, боларның бу ике фәрештә сорау биргәннән соң, кабере шуның хәле тараер, ди. Сузятся стены. Уң кабыргасы сул кабыргасына шулай итеп бер-берсенә керерләр, ди. Һәм шуннан соң Моның кабере тулыр ут белән, ди, һәм моның кабере әйләнер җәһәннәм урыннан бер урынга, Алла сакласын. Һәм килер янына моның бик куркыч бер шундый, шундый бер куркыч сурәт килер. Ямьсез, куркыныч, сасы исле. Һәм бу моны күргәч, моның куркуыннан аяклары калтырый башлар. Һәм әйтер, кем син? Каян килдең син шундый куркыныч? Кем янына килдең син? Ничек мин теләмәс идем, ди, бу кешенең миңа килүен, дип әйтер, ди. Һәм бу килгән нәрсә әйтер, Мин синең гамәлләрең, диер. Мин синең гамәлләрең, диер. Һәм аның янына кереп утырыр. Һәм кыямәт көнне, шул кыямәт көненә кадәр шушы гөнаһлы кеше янында, каберендә калыр. Һәм кабер газабы, газабы турында бик күп, бик күп хәдисләр килә. Һәм инде шуларның берсе тагын әйтәләр, бигрәк тә инде гөнаһлы кешеләр янына Бик каты гөнаһлы кешеләренә килер ди шундый бер кабер газабы. Сукыр, слепой, озын чәчле, ямьсез кыямәттә, кыяфәттә һәм аның кулында булыр ди чүкеч, чүкеч, молоток. Һәм шул чүкеч белән ул кереп шушы кабердәге кешене газаплый башлар ди. Шуңа күрә кабер газабы бик куркыныч. Һәм шуңа күрә без инде намазыбыз ахырында, һәр намаз ахырында нинди дога кылабыз? Аллаһның дүрт әйбердән саклавын сорыйбыз. Беренчесе, кабер газабыннан. Кабер газабыннан, бу бик куркыныч. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем кабердән котылса газапта ди, шул ди, кыямәт көнендә газаптан, җәһәннәм газабыннан котылыр ди. Аңладыгызмы? Һәм шулай ук беләбез, хәдисләрдә килде, Госман, Госман ибн Аффан кабергә килгәчтен, аның күз яшьләре агып, Сакалыннан агып төшә иде, ди. Һәм аның янында булган кешеләр сорый иде, Нигә шулай елыйсың? Нәрсә сине шулай еларга мәҗбүр итте? дип сорагач, ул әйтә иде, Мин, ди, ишеттем, ди, Пәйгамбәребезнең, ди, әйткәнен, ди, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Кем кабер газабына дучар булса, ул инде ахирәттә дә газапка дучар булыр, дип. Кем инде кабер газабыннан котылса, ул инде ахирәттә дә кабер газабыннан котылыр, дип әйтә торган иде Госман ибн Аффан. Һәм инде без сорыйбыз шулай итеп Аллаһтан дүрт әйбердән саклауны. Кабер газабыннан, уттан, җәһәннәм газабыннан. Шуннан соң сорыйбыз фетнәдән, үлем, дөнья фетнәсеннән һәм үлем фетнәсеннән. Үлем фетнәсе, дөнья фетнәсе үзенә бер авыр. Дөнья төрле ләззәтләр. Фетнәләр белән тулган, шайтан алдалый һәрберебезне, шушы дөнья артыннан чабырга чакыра. Үлем фетнәсе, үлем фетнәсе авыр. Җан бирү авыр. Ягъни шайтан хәтта кеше үлгәндә үзенең мөмкинчелеген калдырырга тырышмый. Бөек имам, сөбханалла, сөннәтне саклаучы. Килеп шайтан шуның бармагын тешли һәм әйтә, Я имам, ди. Я имам, ди, син мине җиңдең, ди. Син мине җиңдең, ди, шайтан әйтә. Победил ты меня, ди. Юк, ди, юк, ди. Юк, ди, мин сине җиңмәдем, ди. Менә үлгәчтен, ди, кайчан үләм, шул вакытта җиңгән булырмын, ди. Ягъни шайтан килеп, тели нәрсә? Мин син, син мине җиңдең дигәч, әйе, мин сине җиңдем дип, самодовольство белән үлүен тели. Шунда да үзенең мөмкинчелеген калдырмый. Шуңа күрә без Аллаһтан сорыйбыз үлем фетнәсеннән. Үлем фетнәсеннән һәм ахыргысы нәрсәдән? Дәҗҗал. Без теге дәрес әйтеп үттек сезнең белән. Җир шарына килүче иң зур фетнәләрнең берсе нәрсә? Дәҗҗал. Дәҗҗал. Һәм шулай ук Фиргаун турында әйтеп укып киттек әле генә. Фиргаун инде без беләбез, әйме, бу җир шарында яшәгән иң әшәке, иң пычрак, иң гөнаһлы кешеләрнең берсе. Һәм ул һәм аның гаскәре, аның якыннары, без беләбез, кыямәт көненә кадәр Аллаһ Тәгалә аларны кабердә ничек газаплый? Алар көн саен баралар иртән иртән һәм кичкә аларны кая ташлыйлар? Утка ташлыйлар. Иртән һәм кич аларны ташлыйлар утка. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте, мөселман кешесендә кабердән сораулар бирелә башлагач, ул Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы бер зат та юк һәм Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип шәһадәт сүзләрен китерер. Аллаһның пакь сүзләре белән иман китергәннәрне Аллаһ бу дөньяда да, ахирәттә дә ныгытыр, сүзләр шуңа ишарә итәр. Итә. Имам Әхмәднең Муснад җыентыгында Әл-Бара бин Газибнең сүзләреннән китерелгән хәдистә башта фәрештәләрнең үлгән кешенең җаны белән күккә, күккә менүләре, ә соңыннан аны кире җиргә төшерүләре хакында хәбәр ителә. Аллаһның илчесе әйтте, саллаллаһу галәйһи вә сәлам, җанын тәненнән кайтар, җанын, җанын тәненә кайтарырлар. Шуннан соң ике фәрештә килеп аны утыртырлар һәм Раббың кем? дип сорарлар. Ул, Раббым Аллаһ, дип җавап бирер. Соңыннан алар, Динең нинди? дип сорарлар. Ул, Динем Ислам, дип җавап бирер. Соңыннан алар, Сезгә җибәрелгән кеше кем иде ул? дип сорарлар. Ул, Аллаһның илчесе, дип әйтер. Шул вакытта алар аннан, Син моны каян беләсең? дип сорарлар. Ул, Мин Аллаһның китабын укыдым һәм аңа ышандым, дип җавап бирер. Шул чагында күктән тавыш яңгырар, Минем колым дөресен әйтте! Аңа җәннәттән булган урын-җир җәегез һәм каршында җәннәт ишекләрен ачыгыз. Шуннан соң аны шатлык белән алыр һәм Ул җәннәт ләззәтләрен кичерә башлар. Кабер күз күреме җиткән арага кадәр киңәер. Менә хәдис, без менә шуны әйтеп үттек, әме. Ә имансыз кешегә килгәндә, аның хакында Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям былай әйтте: Җанын тәненә кайтарырлар. Шуннан соң ике фәрештә килеп аны утыртырлар һәм аңа Раббың кем дип сорарлар. Ул: "Һә, һә, мин белмим" дип әйтер. Соңыннан алар, Динең нинди? дип соралар. Ул, Һә-һә, мин белмим, диер. Дип җавап бирер. Соңыннан аннан, Сезгә җибәрелгән кеше кем ул? дип сорарлар. Ул тагын, Һә-һә, мин белмим, дип җавап бирер. Шул чагында күктән тавыш яңгырар, Ул ялганлый! Аңа уттан булган урын, җир җәегез һәм каршында җәһәннәм ишекләрен ачыгыз. Шуннан соң аны җәһәннәм эсселеге белән биләп алыр, кабер тараер һәм кабер кабыргалары бер-берсенә кушылырлар. Без сезнең әйтеп киттек. Менә хәдис. Әнәс ибн Малик радияллаһу анху сүзләреннән китерелгән хәдистә Аллаһның илчесе әйтте, Аллаһ колын кабергә иңдергәннән соң аның иптәшләре борылып кайтып китерләр, ә ул аларны аяк киеме тавышларын ишетеп калыр. Аның янында ике фәрештә килер, торгызып утыртырлар һәм син бу кеше Мөхәммәд хакында нәрсә сөйләдең? дип сорарлар. Ул Ул Аллаһның колы һәм аның илчесе дип шәһадәт бирермен, дип әйтер. Шуннан соң аңа үзеңнең уттан булган урыныңны кара, Аллаһ аны сиңа җәннәттәге урын белән алыштырды, дип әйтерләр. Аңладыгызмы? Соңыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай дип әйтте: "Һәм ул бу ике урынны да күрер. Имансыз кешегә килгәндә ике йөзле. Ул фәрештәләргә: Белмим мин, Мин бары тик кешеләр ни сөйләгәнен сөйләде, шуны гына кабатладым, дип җавап бирәчәк. Шунда аңа, Син белмәдең дә, укымадың да. Дип әйтерләр. Шуннан соң аның ике колак арасында тимер чүкеч белән сугырлар. Ул бик каты итеп акырыр, аны кешеләр дә, җеннәрдән кала якын тирәдә булган барчасы да ишетер. Әгәр ди, әгәр ди, кешеләр ишетсә кабер газабы, кабердән чыккан газапның, газапның тавышын. Если б люди услышали бы в этом мире, как кричат, как мучаются мученики могилы, они не смогли бы вытерпеть. Кешеләр шуның шул тавышка чыдый алмыйча, шуннан куркып, аңнарын җуерлар һәм акылларын югалтырлар иде, ди. Алла сакласын, Алла сакласын, Алла Тәгалә барыбызны да кабер газабыннан һәм ут газабыннан сакласын. Шулай ук ике сахих җыентыгында Ибн Габбас радияллаһу сүзләреннән сүзләреннән килгәндә хәдистә хәбәр ителгәнчә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ике кабер аша узып барганда дөреслектә болар газапка дучар, аларның газапланулары зур гөнаһ өчен түгел дип әйтте. Күпмедер вакыт дәшми торганнан соң, әйе, әлбәттә, аларның зур гөнаһлары өчен газапламыйлар. Аларның берсе үз бәвеленнән сакланмаган, ә икенче гайбәт таратып йөргән. Аңладыгызмы? Шуннан соң ялангач пальма ботагы алып китерергә әмер итте һәм аны ике өлешкә бүлеп, аларның каберләре өстенә кадады. Аллаһның илчесе, нигә болай эшләдең дип сора, дигән сорауга ул, бәлки ботаклар корыганчы бу аларның кабердәге газапларын җиңеләйтер, диде. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ике кабер арасына үтеп барганда, бу ике кабер әхел газапта диде. Һәм боларның гөнаһлары зур түгел. Зур түгел. Бүген без яшибез, субханаллаһ. Бәләкәй-бәләкәй гөнаһларга игътибар итмибез. Менә ике кеше газапта. Берсе нәрсә эшләгән? Үзенең бәвеленнән сакламаган. Ягъни э, кеше җомышын үтәгәндә э, безнең телдә килә сид бәвел нәрсә ул? Сидек. Сидегеннән сакламаган, чәчрәгән, тәһарәт алмаган, киеменә тамган. Бар тик шуның өчен генә газаплана, газаплана, газап, газапта ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Нәрсә әйтик тәһарәт алмаган кеше турында? Бар шундый кешеләр, тәһарәт алганнар юк гомер буена. Тәһарәт алу түгел инде, намаз укымаган кеше турында нәрсә әйтергә кирәк монда? Субханаллаһ. Хәтта үзенең бавыленнән сакламаган кабер газабында. Ә бар шундый кешеләр гомер буе тәһарәт бер тапкыр тәһарәт алмыйча үлеп китәләр. Алла сакласын. Бар шундый кешеләр, субханаллаһ, кеше йомышларын үтәргә бармыйлар, баралар, юынмыйлар, тәһарәт алмыйлар. Бөтен киемнәре нәҗестә. Алла сакласын. Алла сакласын. Ә икенчесе нәрсә иде? Икенче кабердә ни, ни өчен газапта? А? Гайбәт тараткан, гайбәт. Бүген сөйләшәбез, көннәр буе сөйләшәбез, гайбәт таратабыз, күршебез турында, монысы болай әйткән, тегесе болай эшләгән. Моның өчен болай килгәннәр, моны, моның өчен мили, моның янына милицияләр килгән, менә моны эшләгән икән, беләме, белмиме, сөйли субханаллаһ. Каян син беләсең? Хәтта дөрес булса да, син әгәр дә дөресен сөйләсәң дә үзенең кардәшең турында, башка кеше турында, бу гайбәт. Ә син дөрес сөйләмәсәң, ялган сөйләсәң, бу нәрсә? Бу бухтан. Гайбәттән дә катыра. Кемдер уйлый теге, мин моның бу кешенең турында сөйлим инде дөрес хәл дип. Бу гайбәт. Гайбәт. Әгәр син без сезнең белән хәдисләрдә сөйләп үттек, син үзеңнең кардәшең турында аңа ошамаган нәрсәне сөйләсәң, бу гайбәт. Хәтта дөрес булса да. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә әйтте? Бу кешенең бу ике кабер әһеле газапта диле. Күп кенә хәдисләрдән хәбәр ителгәнчә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кабер газабыннан саклавын сорап, Аллаһка дога белән дәшә торган булган һәм башкаларга да шуны әмер иткән. Шуңа күрә без Аллаһтан сорыйбыз. Аллаһ безне Иман әһелләреннән итсен. Бер Аллаһка гыйбадәт кылучылардан итсен. Ширктән безне барыбызны, туганнарыбызны, якыннарыбызны, балаларыбызны, әти-әниләребезне сакласын. Һәм безне сакласын кабер газабыннан. Сакласын безне ут газабыннан. Шушы дөньяның ләззәтләреннән, алданудан сакласын, безне калдырмасын. Хәтта күз йомып алган вакытка да, мизгелдә дә безне Аллаһ үзенең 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 ярдәменнән ташламасын. Чөнки әгәр дә Аллаһ безне калдырса, без без хәтта үзебезнең нәфсебезгә каршы тора алмыйбыз. Һәм шулай ук безне Аллаһ Тәгалә үлем газабыннан сакласын. Безгә хәерле үлемнәр насыйп итсен. Төрле хәвеф-хәтәрләрдән, төрле әҗәлләрдән, әллә нинди, әллә нинди күзгә күренмәгән, әллә нинди явызлыклардан сакласын. Җиңеллек белән үләргә, җан бирергә, үлгәндә туганнарыбызга, якыннарыбызга мәшәкать китермәскә, җиңеллек белән үлеп, шушы кабер газабына җиңеллек белән җавап биреп, Һәм яткан урыбызны, урыныбызны җәннәт бакчаларыннан бер бакча итсен иде. Һәм безне җәннәткә бер сораусыз, бернинди газапсыз керүчеләрдән итсен. Бер хисапсыз. Амин.